Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать исәмсез мөхтәрәм тамашачылар. Бүген 2025 елның 2 август шимбә көн. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц чыгышыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналынан тапшырылды. Тапшырылышның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı dolqınlarında соңгы хәбәрләр. Израильнең ярдәм камалышы астында Газада тагын яшь бер кеше ачлыктан гомерен югалткан. 2023 елның октябрь айыннан бирле мәҗбүри ачлыкка дучар ителү аркасында үлүчеләрнең саны 163 җиткән, буларның 93 бала. Анадолу агентлыгына сәламәтлек саклау чыганагыннан җиткерелгән мәгълүматка күрә, Газада тагын бер яшь фәлистинне Израильнең дәвам итүче камалышы һәм ярдәм чикләүләренең турыдан-туры нәтиҗәсе буларак җитәрлек итеп токлана алмау аркасында шимбә көнне һәлак булган. Чыганакка күрә 17 яшендәге Атыф Әбу Хатыр исемле яшь узак вакытлы ачлык һәм җитәрлек итеп токлана алмау аркасында гомерен югалтты. Шушы соңгы үлем белән бергә 2023 елның октябрь аеннан бирле Газада ачлыктан үлүчеләрнең саны 93 бала белән бергә 163 җитте. Израиль Газаны 18 ел буе камалышта тота һәм 2 марттан бирле бөтен кишүләрне ябып, төбәктәге гуманитар шартларны тагын да начарайтты. Халыкара утны туктату чакыруларын кире каккан Израиль армиясе 2023 елның 7 октябрьнән бирле Газага каршы көчле һөҗүм башкара. Израиль бу һөҗүмнәрдә күбесе хатын-кызлар һәм балалардан торган 60 меңнән күбрәк фәлистинне үтергән. Азык-төлек куркынычсызлыгы комплекслы этап классификациясе платформасына күрә Газада иң начар сценарий булган кытлык хәзерге вакытта яшәнә. АКШ Конго, Руанда тынычлык сөйләшүләрен алып бару өчен сөйләшүләр оештыра. Вашингтон зур күлләр төбәгендә даими тынычлык урнаштыруга юнәлгән тырышлар кысаларында үсеш һәм күзәтү мәсьәләләрендә яңа килешүләрне җиңрәйтә. Америка Кушма Штатлары бу атнада Демократик Конго Җумһурияте белән Руанда арасында тынычлык килешүенең үтәлешен тизләндерүне максат иткән югары дәрәҗәле сөйләшүне кабул итте. Бу сөйләшүләр Африканың зур күлләр төбәгендәге киеренкелекләрне бетерү һәм икътисади үсешне тәшвик итү тырышларының өлеше буларак үткәрелде. АКШ дәүләт департаментының салган белдерүгә күрә 30 июль 1 август аралыгында Вашингтонда оештырылган җыелышлар куркынычсызлык координациясен алга таба алып баруга һәм региональ икътисади интеграция өчен нигез әзерләүгә юнәлде. Белдерүдә моннан тыш бу җыелышлар килешүнең иминлек үлчәмнәренең үтәлешенә һәм региональ икътисади үсеш форсатлары өчен кыса булдыруга юнәлде. Бу ике фактор зур күлләр төбәгендә узак вакытлы тотырлык һәм даими тынычлыкны урнаштыру өчен критик әһәмияткә ия дип әйтелде. Колумбияның элекке илбашы Урибе шахид манипуляция гаебеннән 12 елга өй сагыны хөкем ителде. Колумбияның иң тәэсирле сәяси фигуралардан берсе булган Альваро Урибе илдә хөкемгә тартылган тәүге элекке дәүләт башлыгы булды. Колумбияда мәхкәмә элекке илбашы Альваро Урибене шахид манипуляциясе һәм
процессуаль аллашуда гаепләп 12 ел үй төрмәсенә хөкем итте. Бу карар ил тарихында элекке дәүләт башлыгының хөкмен тартылу җәһәтеннән тәүге мисал. 73 яшендәге Урибе Колумбия сәясәтендә һаман иң тәэсирле шәхесләрдән берсе буларак алгы планга чыга. 2002-2010 еллар аралыгында ил башы булган Урибе АКШның ярдәме белән дә наркокартельләргә һәм сулчы сугышларга каршы кырыс хәрби кампания алып барган иде. Урибе уңшы кораллы төркемнәр белән бәйләнештә булуы турындагы растаулар белән бәйле буларак шаһидлек итүчеләргә йогынты ясау һәм ачыклауларын үзгәртү өчен басым ясау җинаятьләреннән хөкем ителде. Үзе бу гаепләүләрне озак вакыт буе кире кагып килде. АКШ дәүләт сәркәтибе Марко Рубио исә Урибеның хөкемгә тартылуын гаепләп, вазгыятны Колумбия хөкем чыгару системасының радикаль судьялар тарафыннан коралга әйләндерелүе дип бәяләде. Төркиянең Лаодикия борынгы каласында 2000 еллык парламент бинасы табылды. Рим журналына караган әсәр борынгы Анадолуда моңа кадәр күренмәгән миңмари стиль булган 5 почмаклы диварлардан тора һәм 6 почмаклы планга ия. Төркиянең көньяк-көнбатышында урнашкан һәм ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы вакытлы исемлегенә кертелгән Лаодикия борынгы каласындагы казу эшләре вакытында борынгы мегаполисның идарә үзәге булуы фаразланган 2000 еллык парламент бинасы табылды. 2025 елның казалмалар сезонында ясалган бу ачыш бүгенге көндә Денизли вилаятында урнашкан безнең эрә кадәр 5500 елларга караган борынгы шәһәрдәге 22 еллык археология һәм реставрация эшчәнлегендә мөһим этап булып тора. Мөхтәрәм таңшасыз Төркия авазы документарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Аргентина 2022 FIFA Дөнья Кубогы чемпионы һәм бу ил Лионель Месси белән Диего Марадона кебек футбол легендаларының туган җире. Футболдагы уңышлар гадәттә танылган стадионнар һәм дөнья күләм мәшһүр тренерлар белән бәйле кебек күренсә дә, Буэнос-Айресның ярлы мәхәлләләре бөтенләй башка хикәяне аңлата. Бүгенге тапшыру Агустин Гулман тарафыннан язылган һәм беренче тапкыр 2025 елның 9 июлендә дөнья күргән Виллас Унидас Аргентинаның ярлылар яшәгән бистәләрендә кыйммәтләрне яңадан торгызучы хатын-кыз футбол клубы исемле язмасына нигезләнеп әзерләнде. Диего Марадонаның озак еллар физик әзерлек тренеры булган Фернандо Сигнорини 20 елдан артык Аргентинаның эскеремле мәхәлләләрен вәкиллек иткән футбол клубы булдырырга хыялланды. Аргентина, Марадона, Карлос Тевес һәм Серхио Агуэро кебек дөнья күләм танылган футболчылар чыккан ил. Ләкин зур уңышларга карамастан, аларның җәмгыятьләре бу уңышлардан бик сирәк файда күрде. Шулай итеп 2018 елда Сигнорини берләшкән ярлы мәхәлләләр мәгънәсенә туры килгән Виллас Унидас дип аталган клубка нигез салды. Максат спортны зәгыйфь җәмгыятьләргә кертү һәм аны социаль үзгәреш чарасы итеп куллану иде. Оешканнан соң 7 ел үткәч, алар җирле профессионал чемпионатта катнашу дәрәҗәсенә иреште. Ләкин бу көрәш әле тәмамланмаган иде. Клубның үз милке юк, чыганаклары бик шикләнгән һәм уенчылар футбол белән генә тормыш алып бара алмый иде. Сигнорини өчен бу клуб яшьләргә җәмгыятькә интеграцияләнү һәм үсеш өчен кирәкле белем чараларын тәкъдим итә торган платформа булырга тиеш иде. Ул 1978 елда Аргентинаны беренче тапкыр дөнья кубогы җиңүенә китергән тренер Сесар Луис Миноттины да кертеп, күренекле шәхесләрне һәм иҗтимагый оешмаларны тәҗрибә уртаклашу өчен Виллас Унидас тренировкаларына чакырды. Клуб 2018 елда оешканнан соң хатын-кызлар футболы категориясында катнашырга карар бирде һәм соңрак яшьләр футболы бүлеген ачты. Бер елдан соң клуб Аргентина футбол федерациясының игътибарын җәлеп итте һәм аларны хатын-кызлар футболының 3нче лигасы булган Премьер-Цга чакырды. Шул вакыттан бирле алар бу лигада уйный. Бу Сигнорини өчен мөһим адым иде, чөнки бу танылу яңа мөмкинлекләр тудыра ала. Димәк, уенчылар рәсми статуска һәм икътисади хокукларга ирешә алалар.
Серхио үзенең федерация хокукларын булмаган клубларда акчаларының кая китүе турында һәрвакыт кызыксынуын аңлата. Me preguntaba a dónde van a parar todo lo que producen los jugadores de fútbol que salen. Ул бу акчаның мәхәлләләргә кире кайтмавын һәм шуңа күрә хәзер бу керемнәрне кире кайтару фикере барлыкка килүен дә белдерә. Тарихи буларак ирләр өстенлек биргән спорт өлкәсендә хатын-кыз футболчылар табу җиңел булмый. Виллас Унидоска нигез салучылардан һәм клубның хәзерге җитәкчесе Вальтер Гомес хатын-кызларны профессионал спортчы була алуларына ышандыруларын әйтә. Y bueno, entonces decidimos salir a buscar los otros a los barrios. Ул хатын-кызларны бигрәк тә әскеремле төбәкләрдә эзләүләре турында сөйләде. Аның әйтүенчә, кызлар өчен бу бик авыр, чөнки күбесе эшләргә мәҗбүр. Кайберләренең балалары бар һәм шул сәбәпле тренировкаларга килә алмыйлар. Хәзерге вакытта клубта 28 профессионал хатын-кыз футболчы бар. Моннан тыш яшьләр бүлекләрендә тагын 90 малай һәм кыз бала бар. Клуб футбол белән генә шикләнми, Гомес өчен спорттан тыш социаль ярдәм дә бик мөһим. Клуб сәламәтлек саклау хезмәтләренә ирешү, эш табу, мәктәпне тәмамларга булышу һәм матди яктан зәгыйфь төркемнәргә субсидиялар алу мөмкинлеген тәкъдим итә. Футбол чарагына чын максат үзгәреш иде. Гомес зуррак клублар ия булган, ләкин үзләре ия булмаган чыганаклар булуын әйтә. Алар спортчыларны яхшы кеше булу, белем алу, тырышу, эшләү, өйрәнүдән баш тартмау кирәклеге турында өйрәтә. Клуб уенчыларыннан берсе Карло Зарат. Аның кичкенәдән футболга тирән мәхәббәте бар иде, ләкин аның бер кайчанда профессионал уйнарга мөмкинлеге булмаган. Бер көн дусты аңа Виллас Унидоска барырга тәкъдим итә һәм шулай итеп барысы да үзгәрә. 2024 елда ул рәсми матчларда уйный башлый һәм хәзер ул 38 яшендә, команданың капитаны. Аргентинада хатын-кыз футболы шактый алга китте, ләкин әле үтәсе юл бик озын. Лига рәсми рәвештә 2019 елда профессионал булды. Аргентина футбол федерациясе 1991 елдан бирле рәсми чемпионатлар уздырса да, хатын-кыз футболчылар дистә еллар буе тискәре карашка һәм хезмәт хакы аермасына дучар калды. Todavía la brecha es grande, es enorme. Гомес хезмәт хакының бик түбән булуы һәм күп клубның профессионал стандартларга туры килмәве сәбәпле хатын-кызларның футболдан акча эшли алмавына зарлана. Элеккеге уенчы хәзерге көндә Аргентинаның танылган футболчыларының күбесенең эшче катламыннан булуын әйтеп, Виллас Унидос кебек проектлар бу җәмгыятьләргә хокуклары һәм мөмкинлекләрен кире кайтару өчен кирәк дип саный. Җәмгыятькә көч өстәве һәм файда китерүе турында ишарәтләр булса да, клублар һаман да финанс кыенлыклары белән очрашалар. Соңгы елларда Аргентинаны какшаткан икътисади кризис бигрәк тә ярлы мәхәлләләрдә яшәүчеләргә тәэсир итә. Күп уенчылар эшсез кала. Кайберләре хәтта тренировкаларга барыр өчен транспорт чыгымнарын да каплый алмый. Гомес проектны дәвам итү өчен элек дәүләт ярдәменә ышануларын, әмма бүгенге көндә моны дәвам иттерүнең бик авыр булуын әйтә. Рәсми саннарга караганда, илдә 6000-нән артык авыр хәлдәге торак пункт бар һәм бу җирләрдә якынча 5 миллион кеше яши. Хатын-кызларга ул аеруча нык тәэсир итә. Хатын-кызлар арасында эшсезлек илдәге уртача күрсәткечтән 6,9%-ка югарырак. Проектны йөртү өчен ярдәм күрсәткән нигез салучылар һәм техник төркемнең тырышлыклары бик зур әһәмияткә ия. Алар көндәш кырындагы матчлар өчен автобус арендалау яисә үз мәйданчыгында узган уеннар вакытында иминлек, ашыгыч ярдәм һәм башка төп хезмәтләрне тәэмин итү өчен бар көчләрен куюларын әйтәләр. Барлык авырлыкларга карамастан Виллас Унидос футболның нәрсә була алуын искә төшерә. Бер клуб керемнәрне түгел, ә кешеләрне беренче урынга куйганда спорт мөмкинлек һәм үзгәреш чарасы булып хезмәт итә. Футбол ирләр өстенлек биргән уен төре булса да, хатын-кызларныкы да була ала һәм аларның киләчәген формалаштыруга ярдәм итә ала. Бүгенге тапшыру ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз.
Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Мен еллыкның беренче шереге. Bir 1987 yıldan beri Filistin halkı için harbiy hem siyasi kurash olib borgan Hamasning siyasi büro yetakchisi İsmail Haniye 2024 yılning 31 iyul günü İran boshqasi Tehranda sirak uchratıla turgan hücum neticesinde g'imirini yo'qotdi. İranning yangi ilboshi Masud Pezeshkianning ant etu tantanasi uchun Tehronga ketgan ham inqilab soqchilari kontrolindagi harbiy qurilmada qo'noq etilgan Xoniyaga qarshi İsrail tarafından uyushtirilgan dron hücumu İsrailning İran ishindagi yo'g'intisin tag'in bir qat ko'rsatdi. Tehran yetakchiliginden yasalgan bildirude Xoniyaning tan soqchilari bilan birga o'rnashgan yurtga İsrailga qaragan qurolli dron bilan hujum etildi. Xoniya bilan bir tan soqchisining halok bo'luvi aytildi. 2018 yıldan beri Katarda g'imir etgan ham Hamasning 7 oktyabr hujumlaridan so'ng İsrailning eng muhim tamiklari orasına kiritilgan İsmail Haniyaning o'tirilуі Төбәктә яңа кырыслык көч куллану долкынына да юл ачты. Türkiye'de 2002 yılının 3 avgustunda ölüm cezası g'amaldan çıkarıldı. Avrupa bölümüne ahang barışa kısalarında kabul edilgen karar bilen 1984 yıldan beri g'amali olarak kullanılmagan ölüm cezası soğuş hem yakınlaşıp gelişi soğuş korkunuşu vakitinde kılıngan cinayetlerden kola Türkiye'nin ceza sistemasından çıkarıldı. İrlandiya Azadlık Uyuşması hem İngiliz hükümetinin 1998 yılda hayırlı junga kelişuuna kol koyuğu hem İran'ın 2005 yılda kural taşlauından soň İngiliz armiyası da 2007 yılının 31 iyul günü en uzak vaqtlı harbiy operatsiyasını tugallawını bildirdi. 1969 yıldan beri Tönyak İrlandiyadagi separatist uyushmalarga qarshi kurash olib borgan İngiliz askari 38 yıldan soň operatsiyalarini to'xtatib, o'ramlardan chekindi. Pakistan armiyasının 1950 yıllardan beri il yetakchiligine qatnashuvning so'nggi misali yana 1000 yıllık oldinda quvvatlandı. Umum shtab boshlig'i Pervez Musharraf liderligidagi askar 1999 yılda Nawaz Sharif hukumatini berib tushirdi. Lekin bu so'nggi to'ntarilishda Pakistan'a tutukluluk getirmedi. Musharraf 2008 yılda vazifasidan ketgandan soň ilde boshlangan siyasi xavf bu yılı Pakistan yuqori mahkamasi qabul etgan qaror bilan eng yuqori nuqtasına yetdi. 2017 yılının 28 iyul günde yuqori mahkama korrupsiyada g'ayiblagan bosh ministr Nawaz Sharifni 10 yılga turmaga hukm etgandan soň hem vazifasidan oldi hamda g'imir bo'yina siyasi ishanlik olib boruini taydi. Bir yıldan soň o'tkazilgan saylovni jenggan oppozitsiya lideri İmran Xon ise 4 yıldan soň Pakistan parlamentida o'tkazilgan ishonish votumunda o'ng'ishsizlikka duchor bo'ldi ham vazifasidan ketirga majbur bo'ldi.
Имран ханның 5 жыл бойы сәяси ишәнлектә катнашуының тыелуы һәм кулга алынуы исә Пакистанның кабат сәяси тотрыклыкка этәрелүенә һәм көннәр буе дәвам иткән урам җыеннарына сәбәп булды. Парагвай башкаласы Асунсьонда 2004 елның 1 август көнне сәүдә үзәгендә чыккан янгын фаҗига белән төгәлләнде. 396 кешенең янып һәм бугылып үлүенә, якынча 400 кешенең исә җәрәхәтләнүенә сәбәп булган янгын сәүдә үзәкләренең куркынычсызлыгы проблемасын кабат көн тәртибенә китерде. Янгынның сәүдә үзәгендәге бер маркетта чыгуы, маркет хуҗаларының урлашуны тоткарлау өчен маркет ишекләрен ябуның, эштә калган клиентларның зур өлешенең үлеменә сәбәп булуы тикшерү нәтиҗәсендә билгеләнде. Советлар Берлегендәге сәяси басымнарның символы булып саналган язучы Александр Солженицын 2008 елның 3 август көнне 90 яшендә вафат булды. Бер гаскәри буларак Икенче Бөтен дөнья сугышында катнашкан, фәкать 1942 елда ул чактагы совет лидеры Сталинны тәнкыйтьләгән өчен төрмәгә утыртылган һәм гомеренең зур өлешен төрмәдә һәм сөргендә уздырган. Ватандашлыктан чыгарылган Солженицын сәяси тоткыннар тотылган ГУЛАГ архипелагын аңлаткан 3 томлык китабы белән дөнья күләмендә дан шөһрәткә ия булды. 1970 елда Нобель әдәбият бүләгенә лаек булган, ләкин бүләген 4 елдан соң ала алган һәм 1990 елда яңадан ватандашлык хукукы бирелгән Солженицынның бик күп телгә тәрҗемә ителгән әсәрләре Советлар Берлегендә коммунизмның җимерелүендә мөһим роль уйнады. Мен еллыкның беренче ширеге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.